Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Караките авылы гыйбадәтханәсе үткәне һәм бүгенгесе. Бабайларда катып укыйдылар, намазларны бөтен нәрсәне укыйдылар. Безнең авылда динилек бер вакытта да бетмәде. Троицк шәһәре халык иҗатын башкаручыларны үзенә җыйды. Президентка ачык хат. Төмәнлеләр түгәрәк уен бөтен Россия фольклор фестивале киләчәге өчен борчыла. Фәнзилә Хакимовна үзенең көчен, үзенең сулышын, үзенең бөтен нәрсәсен менә шушы фестивальгә түгәрәк уенга татарларны берләштергәне көч куйды. Пенза өлкәсендә 120 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Ай, кызым, әле вот шай тагында. Кулларыңны шай ал, чтобы ябышмасын кулларың. Нур-Султанда Сабантуй. Күп милләтле һәм күп динле Россиядә яшәүче һәр халыкта рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерү мөмкинлеге алган 90нчы еллар азагында милләттәшләребез кайда гына яшәсәләр дә мәчетләр төзеп, алар каршында мәдрәсәләр ача башладылар. Совет хакимияте чорында бер генә мәчет тә сакланып калмаган. Күп милләтле Чүпрәле районында бүген аларның саны 3 дистәгә якынлашып килә. Районның Караките авылындагы мәчет иң беренчеләрдән булып төзелә. Ширек гасырлык юбилеен билгеләп узган авыл гыйбадәтханәсенең үткәне һәм бүгенгесе хакында Рамис Сафин видеоязмасында. Каракитәм, туган җирем, сиңа кайттым еллар аша, сагынулы хисләремне ирештерәм җырым аша. Шушы авылда туып үскән, хәзер Ульяновскида яшәүче танылган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова кебек туган авылларын сагынып кайтучылар бүген байтак иде. Караките бу яклардагы иң борынгы татар авылларының берсе. Шушы авылда 7 мәхәллә мәчет, 7 имам үзебезнең миллиятебезгә хезмәт иткәннәр. Шуңа күрә бу авылның хикмәтлеге һәм дә миллияткә бу авылдашларның хезмәт итүе безнең өчен бик куанычлы. Тарихны өйрәнүче галимнәр язуынча, татарның дөньяви шигъриятенә нигез салучы Габделҗаппар Кандалыйның да нәсел тамырлары менә нәкъ Каракитәгә барып таша. Аның нәселе, аның бабалары бу авылда муллалык иткәннәр, имамнар булганнар. Хәзергесе вакытта аларның халык телендә йөргән шыбыгышы дигән кардәшлек, әмма дә ләкин ул шыбыгышы гына түгел, ул зур нәсел димәк монда саклана. Аларның җирләнгән. Кандалыйның бабасы муллалык иткән чорда Каракитәдә 7 мәчет булып, алар каршында мәдрәсәләр дә эшләп килгән. Ни кызганыч, узган гасырның 30нчы елларында алар барысы да юк ителә. Ләкин дини авыл халкы мәчет булмаса да, кача псагына бер йортка җыелып, намазын укый, гаетләргә йөри. Шул елларда сабый булган апалар бу көннәрне әле бүген дә хәтерендә саклыйлар. Сәблән исе куяталар иде безне. Бүген җомга көн давай сырыгыз кылганнар. Идәннәр юабыз, самакатыканны дарушканы сөябез, бабайларны каршалабыз. Басып торабыз мышлай, саларлар кебек каршалабыз. Аннары чыкканда инде намаз укыйлар, чыкканда безгә садака бирәләр, үзебезне мышлай торабыз. Мәчет булмаса да безнең авылыбыз дини, ул вакытта безнең бабайда укыйдылар мәчетне, килеп бабайларга без бабайга барып намазлыклар зәяйдек, килгән кешеләренә алар киткән зәяйдек намазлыкларны. Бабайларда катып укыйдылар, намазларны бөтен нәрсәне укыйдылар. Безнең авылда динилек бер вакытта да бетмәде. Заманалар үзгәреп, халыкка рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерергә мөмкинлек тугач, Каракитәлеләр җыелып киңәшәләр дә ике авыл уртасына мәчет салырга булалар. Мәчетне төзегән вакытта бик авыр иде. Ул вакытта Замалдинов Мансур абый бик ярдәм күрсәтте. Ул мәчетне Мансур абыйның төзеде инде. Мәрхүм аны 25 ел леке минем әти буларак Мансур Зияддин улы Замалдинов ачкан булса, 25 елдан соң мин аны дәвам иттереп, бүгенге бәйрәмне мин үткәрәм аның улы. Ширек гасыр элек төзелгән мәчет манарасына куелган ярым айны ул чакларда Казан заводларының берсендә генераль директор булып эшләгән Мансур Раимов ясата. Ул титанат сплавыннан эшләнгән, 25 ел тора ул эшләнелгән военный нормаль белән плюс 50 минус 50 градусов температура выдерживает этот сплав. Повышенное атмосферное влияние. Әле 25 елызда, Алла берсе тагын 50
ездилтырырга насип булсын. Бүген инде халык авылның төп мәйданы, мәчет белән мәдәният йорты янәшәсендәге бакчада әлеге мәчетнең 25 еллыгын билгеләп үтә. Шушы авылда гомер иткән Салихов Шәрифҗан абыйның 6 кызы моннан 5-6 ел элек мәчет белән янәшәдәгенә менә шушындый мәхәббәт урында үзләренең хәзрәтләренең рөхсәте буенча кыйда казытканнар. Рәмиз, бу безнең гади генә кыебыз түгел, бу безнең изге кыебыз. Бу кыебызны безнең Ульян шәһәрендә яшәүче Сыддык бабай улы Шәрифҗан апа белән Алия апаның 6 кыз бала исеменнән алар хөрмәтенә ниятләнеп казылган кый. Бәйрәм мәҗлесенә дип авылның берничә егете 5 корбан да чалган. Кара китәлләр һәм кайткан кунаклар җәмгысе 300-гә якын кеше мәктәпкә җыелып башта дин белгечләренең һәм имамнарның эштәлекле вәгазен тыңлады. Заманында мәчет төзелешенә ярдәм итүче мәрхүмнәрне искә алып, алар рухына дуа кылдылар. Аннары мул өстәлләр артында корбан итен авыз иттеләр. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, татарлар. Мөселман тарихлы Троицк шәһәре кабат төрле төбәкләрдән халык иҗатын башкаручыларны үзенә җыйды. Мөнәҗәт конкурсы биредә 3нче тапкыр үткәрелә. Рәсүл укулары фәнни-гамәли конференциясе вакытына туры китереп оештырылган бу бәйгедә ел саен Чиләбе өлкәсенең төрле шәһәр районнарыннан үзешчән коллективлар теләп катнашалар. Җырлау усталыгы белән ярышырга быел Чиләбе өлкәсенең 14 район һәм шәһәрләреннән, Казакстан, Башкортстаннан конкурсантлар килгән иде. Сүз Гөлдар Хафизовага. Мөселман тарихлы Троицк шәһәре төрле төбәкләрдән халык иҗатын башкаручыларны кабат җыйды. Мөнәҗәт конкурсы биредә 3нче тапкыр үткәрелә. Рәсүл укулары фәнни-гамәли конференция кысаларында оештырылган бу бәйгедә ел саен Чиләбе өлкәсенең төрле шәһәр районнарыннан үзешчән коллективлар теләп катнашалар. Җырлау усталыгы белән ярышырга быел Троицкига Чиләбе өлкәсенең 14 район һәм шәһәрләреннән һәм хатта Казакстаннан, Башкортстаннан конкурсантлар килгән иде. Очень отрадно, что эти участники новые появляются, и особенно среди них много детей. Это действительно конкурс уникальный. У нас сегодня уже мунаджаты проводятся в Верхнем Уфалее, проводятся в Кунашакском районе и других муниципальных образованиях Челябинской области. Мөнәҗәт көнчыгыш шулай ук татар фольклорының бер төре. Анда тарихи вакыйгалар, туган җир темасы тасвирлана. Шулай да асылда дини идеяларны йөртүче жанр буларак үзләштерелә ул. Татар мәдәни үзәгендә без алып барадыр Коръән дәресләрен. Шунда бик күп апалар йөрде, апалар безне бик матур итеп Коръән укыйлар. Аннары мин уйладым, бик матур Коръән укыйлар. Матур укыгач алар җырлый да беләләр. Шулай итеп без аларны җыйдык, и без мөнәҗәтләр җырлый башладык. Без мөнәҗәтләрне китаплар, борынгы китаплардан алабыз. Карыйбыз. Телне яңадан карыйбыз, татар теле ничек булган ул. Магнитогорскидан килгән Каусария хатын-кызлар фольклор ансамбле 10 елдан артык халкыбызның бу жанрын пропагандалый. Мөнәҗәт бәйгесендә 2нче тапкыр катнаша, җиңүләр яулый. Бу юлы да мөселман традицияларын саклау һәм популярлаштырганы өчен номинациясендә Магнитогорскидан Әлфирә Хәсәнова 1нче урынны яулады. Мин старалась, чтобы матур булып чыксын, дип, чтобы сүзләре аңлашылсын. Бу икенче, былтыр мин Коръән получила, ә менә быел менә мондай Коръән. 5 яшьтән 81 яшькә кадәр катнашучыларның 50дән артык чыгышын тыңлаган мәртәбәле жюри агзаларын балаларның мөнәҗәте әсер итте. Я хочу поздравить очень многих, кто воспитывает детей, которые сегодня показали очень неплохие результаты, потому что они пели как раз-таки вот в той манере, манера мусульманская такая, которая предполагается пение Корана. Поэтому вот эти руководители молодцы, потому что поколение, оно должно с детства начинать и понимать, о чем они поют. Конкурсның гран-приена Магнитогорскидан Рахматулла Мирзаев лайык булды. Бәйге җиңүчесенә дипломны һәм бүләкне 2нче көнне шул ук залда үткән Рәсүл укулары форумының пленар утырышында Россия мөселманнарының үзәк диния назараты рәисе Тәлгат Сафа Таҗетдин тапшырды. Гөлдар Хафизова, татарлар, Магнитогор шәһәре.
Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Президентка ачык хат. Төмәнлеләр түгәрәк уен бөтен Россия фольклор фестивале киләчәге өчен борчыла. Фәнзилә Хакимовна үзенең көчен, үзенең сулышын, үзенең бөтен нәрсәсен менә шушы фестивальгә, түгәрәк уенга татарларны берләштергәле көч куйды. Пенза өлкәсендә 120 меңгә якын милләттәшебез гомер итә. Ай, кызым. Әле вот шай тагында. Кулларыңны шаял, чтобы ябышмасын кулларың. Нур-Султанда Собан туй. Җыр биюләр туктап торсын. Төмән фольклор коллективлары Татарстан президентына мөрәҗәгать белән чыкты. Алар түгәрәк уен бөтен Россия фольклор фестивале киләчәге өчен борчыла. Әлеге фестиваль татар фольклорын үстерү максаты белән халык мәхәббәтен яулаган. Хәзер аның язмышы билгесез. Теманы җирле хәбәрчеләребез дәвам итәр. Муллашы авылы турындагы әлеге җырны Пышна ансамбле түгәрәк уен фестивале өчен махсус әзерләгән. 5 ел дәвамында алар бөтен Россиягә Себер татар фольклорының үзенчәлеген, халык иҗаты хәзинәсеннән иң отышлы иҗат җимешләрен күрсәткәннәр, җиңүләр яулаганнар. Мен үземчә таныйм, безнең төрек халыклары арасында татарларыбыз иң көчле халык. Чөнки без шушы түгәрәк уен фестивалендә һәр елны участвовать итеп, biz үзебезгә таптык әниебез шикелле Фәнзилә Хакимовнаны. Фәнзилә Хакимовна үзенең көчен, үзенең сулышын, үзенең бөтен нәрсәсен менә шушы фестивальгә, түгәрәк уенга татарларны берләштергәле көч куйды. 2009 елда Төмән шәһәре бөтен Россия түгәрәк уен фестивален үзендә кабул итте. 2010 елны Төмән өлкәсе татарлары конгрессы регион-ара фольклор фестивален оештыра. 9 ел элек халык коллективлары аз булган. Хәзер фестивальгә 100дән артык гариза килә. Ансамбльләр җырлыйлар, бииләр, этнографик стильдә чыгышлар ясап, милли йолаларыбызны, гореф-гадәтләребезне күрсәтәләр. Соңгы елларда бәйет һәм мөнәҗәтләр еш яңгырый. У нас появилось очень много коллективов. Во всех почти районных центрах, в других каких-то населенных пунктах стали появляться коллективы. Себердә халык авыз иҗатының чәчәк атуы традицион мәдәниятне үстерү республика үзәгенең элеккеге директоры Фәнзилә Җаухарова казанышы ди Төмән өлкә татар фольклор фестивален оештыручы Вәлимә Ташкалова. Татарстан Республикасы президентына юллаган хатта да Төмән татар җәмәгатьчелеге Фәнзилә Җаухарова традицион мәдәниятне үстерү республика үзәген яңадан җитәкләвен сорыйлар. Фәнзилә Җаухарова дисәң, бөтен халык аңлый. Бу түгәрәк уен, бу халык һөнәрләре, бу милли мәдәни үсешү, бу мәдәни агарту, бу иҗтимагый эшләр. Димәк, бу бик билгеле шәхес безнең арабызда. Хатка кул куючылар арасында милли хәрәкәт активистлары, фольклорчылар, галимнәр, коллектив җитәкчеләре, журналистлар да бар. Гөлсинә Ниязова Төмән өлкәсе татарлары тормышын 30 ел яктыртып килә. Фәнзилә Җаухарова җитәкләгән түгәрәк уен фестивале Себер татарларының халык авыз иҗатын саклауга зур өлеш кертте ди ул. Волгоград, Карагыз, Пенза, Саратов, Ульяновск, Кулатка, Самара, Камышлылар, Уралны әйтик, менә бөтенесен бер нәрсәгә җыеп, шундай туплап, безне Россиянең самый шундай куәтле нациясына әверелде. Без үзебезне, татар икәнебезне, зур милләт икәнебезне аңладык. Быел Пышналар фестивальгә бармый. Костюмнарын сондыкка алып куйганнар. Йорт янында аларсыз да җырларга мөмкин ди ансамбльгә йөрүчеләр. Урта Торман авылыннан Саз ансамбле дә 9 елга беренче тапкыр түгәрәк уен фестиваленә бармый. Ел сайын менә монда келмәсә дә Фәнзилә Хакимовна семинарлар үткәрде. Без анда катнашкан тырыштык. Чтоб кәнрәк беләек дип. Борынгы үзебезнең лагап дибез. Аларны алып чыкты үзебезнеңке. Укучылар түгәрәк уен фестивалендә Саз ансамбле күрсәткән материалларны өйрәнеп, туган авыллары этнографиясе турында тикшеренү эшләре язалар. Төбәк халкы һәм галимнәр Себер татарлары китабының 5нче томын көтәләр. 10 томлык китапны бастыру республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге теләге белән Татарстан президенты гранты акчасына эшләнә. Динара Хабибуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән.
Шит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез төрле яклап үрнәк. Алар туган телне дә саклый, борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне, йолаларны да белә, хөрмәт итә. Пензада яшәүче милләттәшләребез шундыйлардан. Татарлар тапшыруы Пенза өлкәсе буйлап сәяхәт итте. Күп кенә борынгы татар авыллары, гаҗәеп шәхесләр һәм матур гаиләләр белән таныштык. Хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева дәвам итәр. Пенза Россиядәге иң яшел шәһәр. Владимир Ленинның әти-әнисе танышкан һәм өйләнешкән урын. Беренче Россия циркыда нәкъ менә бирдә оешкан дип исәпләнә. Михаил Лермонтовның данлыклы Тарханы утары да бу шәһәрдә урнашкан. Ә без исә Пензага татарлар эзеннән килдек. Рәсми мәгълүматлар буенча бу өлкәдә 120 меңнән артык татар яши. Пенза шәһәре 1663 елда оешкан, ә милләттәшләребез бирегә күпкә иртәрәк килеп урнашкан ди тарихчылар. Аларны биредәге уңтырышлы җирләр җәлеп иткән. Борынгы татарлар атлар үрчеткән, сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгән. Татарның данлыклы династияләре, Акчуриннар, Акъегетовлар, Хаировлар, Тинчуриннарның нәсел дәвамчылары яши биредә. Гомумән, милләттәшләребез биредә бик актив, мәдәни, иҗтимагый, дини тормыш алып бара. Сәяхәтебез матур татар гаиләләре белән таныштырды. Мәтрүшкәле кайнар чәй, камыр ризыкларының хуш исе аңкып торучы нурлы йортларда кунак булдык. Пенза татарлары милли гореф-гадәтләрне күз карасыдай саклый. Аш-су серләрен балаларга төшендерә. Без бүген пешерәбез җәймә. Кутиевка җәймәсе. Безнең авылда шундый җәймәләр ясыйлар шулай. Камырны чечели ясыйбыз. Бу өлкәдән өлкә килгән шундый ниләр. Җәймәләр инде, рецептлар. Моны хәзер җәябез дә и майда кыздырабыз. Аннары сливочный май белән була, подсолнечный май белән электә безгә мазут итеп бирәйләр. Фирдәүс Казым кызы кичкенәдән басу җир эшләрендә актив катнашкан. Кукуруз, чигендер эшкәрткәннәр. Пенза татарлары электән балаларны хезмәт белән тәрбияли. Кичкенәдән велосипедта йөридем. Әнием әтәйде, әтиеңә кырга аш итәргә кирәк. Җыштыра иде сумка. Үзем нидән күренмим, башаклардан. Барам, башым гына, әтиемнең машинасын ерактан таный идем инде. Барам, әтә кызым, синең тастымалың күренә инде, беләм, бу минеке кызым килә. Балаларга туган телне кичкенәдән сеңдереп үстерү мөһим. Җирле татарлар моны бик яхшы аңлый. Фирдәүс ханым да аныкларын гел үзе янәшәсендә, үзе булдырган татар мөхитендә үстерергә тырыша. Зурныкым янымда йөри, хәзер тугызны бетерде дә, вот только үзен күрә пешерү, вот поварлыкка инде барырга кели. Татар шигыреңне сөйләп күрсәт. Кар, ненчеби бар, вер баласын алып китайдым, сачылары бар. Фирдәүс Дашкина, Тумеркина тумышы белән данлыклы Кашкару, ягъни Кутеевка авылыннан. Әтисе ягыннан мырзалар нәселенең дәвамчысы, ә әнисе ягыннан барысы да муллалар булган. Кутеевкада анда ызбада күмелгән, ул минем бабам була. Вот без шул типтән анда ул прям ничек әйтим, ул бездә әүлия кебек кеше анда. Ире белән алар ике кыз тәрбияләп үстергән. Туган йортка җыелып гаилә архивларын карау, ата-бабаларны искә төшереп утыру матур бер традиция. Уланнар бакыз, вот бу безнең ата-бабаларыбыз, бу бабабыз, карт бабабызны беләсез, вот ул булган алтын кул кузнецом булган. Минем атым Эльмира. Мине татарча сөйләргә Аникаем научила. Татарская автономия, вот Джиша. Анда они вот чигябис, рисуем, пишем. Вот и совсем недавно ввели татарский язык. Татарча анышам. Сөйләшәде беләм. Да, сөйләшәде беләм, но вот. А вот с детьми мы все тоже пытаемся каждый раз договариваться, что вроде бы давай да, допустим, татарча сөйлибез. Пенза шәһәрендә әле күптән түгел татар яшьләр хәрәкәте дә булдырылган. Бер малай монда бар, ул устраивает татарские вечеринки. И алар вот где-то, год, наверное, начали. Еще, правда, ни разу не была, но, как бы слежу за ним. Мне прям нравится. И алар Казаннан привозят артистов молодых.
Татар гырыф-гадәтләренә карата бик игътибарлы бу гаилә. Алма агачыннан ерак төшми бит. Илмира үзе дә әнисе кебек шигә, гарәп каллиграфиясын өйрәнә. Татар белән бәйле бер нәрсәгә дә битараф түгел. Сейчас у нас с мамой есть мысль выпустить небольшую брошюру, вплоть до того, что, например, как правильно хоронить людей, как правильно проводить никях, чтобы мои дети замуж вышли ровно таким же образом, чтобы они вот в старых татарских традициях, и мы хотим передать это нашим детям. Фирдәүс ханым гаилә музеенда булдырган, йөрәгенә кадерле булган ядкарларны җыя. Вот бу күлмәк әнием яшь вакытында тектергән булган. Әниемнең күлмәге минем әниемнеке. Бу яшь килен фартыгы. Аныкы йырткаланган иде. Мин аны фасонын алып, вес тегеп, чигүләрен восстановить итеп, үзем тегеп чыгардым инде моны. Читтә яшәп тә милли гырыф-гадәтләребезне, туган телне саклаучы милләттәшләребез бөтен дөнья татарлары өчен үрнәк. Ә инде без Кукмара сәүдә маркасы белән берлектә үзебезнең бүләкләрне таратуыбызна дәвам итәбез. Бүгенге бүләгебез Фирдәүс апага тапшырабыз. Рәхим итеп алыгыз, рәхәтләнеп кулланыгыз Фирдәүс апа. Шулай итеп милли ашларны пешерүегезне дәвам итегез. Алла рәхмәт Лейса. Тагын килүдә мин сезне моны белән пәрәмәче ашатырмын инде. Амин, шулай булсын. Кабат күрешүләр насыйп булсын. Булсын. Һава торышы нинди булуга карамастан, Кукмара савыт сабалары сезгә яхшы кәеф бүләк итәчәк. Якыннарыгыз һәм туганнарыгыз өчен рәхәтләнеп әзерләгез. Кукмара тәмле ризык, уңайлы савыт саба. Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Пенза. Борынгы бабаларыбыздан килгән матур йыланы Казакстан Республикасында гомер итүче милләттәшләребез дә зурлыйлар. Чиратта Казак иленең башкаласы Нур-Султан шәһәре. Биредә яшәүче милләттәшләребез татар рухын да саклап, казакчада кунак итеп бәйрәм итә беләләр. Сабантуй бәйрәме хакында киләсе видео язмада сөйләрбез. Бәйрәм белән. Сабантуй тантанасы сөлге яулыклар ураган бәйрәм әлемен күтәрү белән ачылып китте. Иң беренче халкыбызны саклау һәм үстерүгә зур көч куйган лаеклы милләттәшләребезне җирле мәдәният үзәкләре Татарстан Республикасы исеменнән бүләкләделәр. Шуны да әйтеп китәргә кирәк. Сабантуйны оештыруга зур өлеш керткән Нур-Султан шәһәренең Таң татар башкорт этномәдәният үзәгенә быел 25 ел тулды. Казакстанда яшәүче татарларга Сабантуй бик кирәк. Татарстаннан килгән артистлар, килгән кунаклар, алар безне инде ул горландыра, безне күтәрә. Без инде көчле булабыз шуннан шул шундый поддержканы алгач инде без үзебезчә бай булабыз. Дуслар белән бай булабыз, берлек белән. Шуның өчен инде Сабантуйсыз без тора алмыйбыз. Атаклы кешеләрне билгеләп үткәннән соң Сабантуйның иң ямьле өлеше җырлы биелә концерт башланып китте. Башкала Сабантуйна гадәттәгечә республиканың төрле төбәк татарлары да җыелган иде. Алар бирегә милли моңга сусап, үз халкына тартылып, рәхәтләнеп, күңел ачарга килгәннәр. Җыр, бию, уен, көлке һәммәсен берләштерде. Килгән кунакларга Сабантуй үзенә бер төрле аралашу чарасы да бит. Чын күңелдән бүтән татарларны Сабантуй бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык, тынычлык, бәхетле булыгыз, исән сау булыгыз. Шушы Сабантуйлары безгә барлык халыкларны, татарларыбызны югалтмас өчен, бер-беребезне белеп яшәр өчен кирәк. Сабантуйга килдек менә шунда. Бөтенесенә өлгердек. Казаннан артистларны күрдек. Бөтен ансамбльләрне күрдек. Милли ансамбльләре бик шады. Вообще барысы да шады. Сабантуй бик матур үткәртә. Килгән кунакларның җырлары, биләгән биләре бик унады. Сабантуй кутлы булсын. Әлбәттә, милли уеннарсыз нинди Сабантуй булсын ди ул. Олысы да, кечесе дә күңеленә яткан уенны сайлап, үзен сынап яки сынатып карый алды. Әлбәттә, иң мавыктыргыч тамаша милли көрәш. Биредә тирә-як батырларның иң көчлеләре җыелып, үзара бил алыштылар. Җиңүче булып Өмерби ак иле билгеләнде. Ул көрәшнең символы тәкә белән бүләкләнде. Досы Сабантуй мерекесіне қатысқаным өте қуаныштымын, және осы жарыста жеңімпаз атандым, қой ұтып алдым, және осы алдағы жарыстарда жеңімпаз болуға тырысамын.
және бүкіл қазақстандықтарды осы мерекемен құттықтаймын. Нур-Султан шәһәренең Сабан туе тәмам. Әмма келгән халык өчен яңгыраган җыр, күңелле мизгелләр, күргән дустуганнар әле бик озак йөрәкне җылытып торачак. Таңсылу Насырова, татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казакстан. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин яшәгез. Август киңәшмәсе инде июль айы булуга карамастан үткән. Кайсы яклардан килделәр, кемнәр белемнәрен камилләштерде? Быелгы август киңәшмәсе татар теле әдәбият укытучыларының регионнардан килгән 150 укытучыны эштәп алып барылды. Һәм аның өстенә әле безнең регионнан килгән 40 укытучы Мәгарифне үстерү институты каршында квалификация күтәрү курслары үтеп киттеләр шушы киңәшмә кысаларында. Без быел да әле предметларны татарча укыту өчен дәреслекләрне тәрҗемә итәбез һәм аларны чыгарабыз. Шуңа күрә бу мәсьәләдә дә безнең позициябыз шактый ныклы. Татар мәктәпләрендә, мәсәлән, математика, физика, химия, биология предметларын татарча укытуны саклау өчен безнең Мәгариф министрлыгы җитәкчеләребез зур көч куялар.